Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Живая елка, она в Африке живая. Вот. Потому что по-другому. Запах должен в доме быть. Яңа ел бәйрәменең төп атрибутикасы – чыршы сайлыйбыз. Всех участников фестиваля приветствует гимназия города Азнакаева Республики Татарстан. Без төрле һәм бу безнең байлыгыбыз. Азнакайда Идел буе округы халыклары төбәк фестиваленә йомгак ясалды. Милләтара мини-футбол турниры Әлмәттә. Ике әлмәтле безнең заман герое исеменә лаек булды. Әлеге иҗтимагый премия Татарстанда 2013 елда гамәлгә куелды. 2016 елдан башлап президент Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән республика статусын алды. Ел сайын иң лаеклыларны билгелиләр. Алар арасында калабызның ике егете дә бар. Ленар Дәүләтшин полиция майоры, Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең кизү бүлеге сменасы начальнигы. Ул 7 июньдә Алабугада ял вакытында батырлык күрсәткән. Шишкин буаларында йөргәндә полиция майоры Иракта батучы балаларны күреп ала. Уйлап тормыйча аларга ярдәмгә ташлана. 9 һәм 11 яшьлек апа-сеңелне судан чыгара, беренче ярдәм күрсәтә һәм ашыгыч ярдәм чакыра. Икенче герой 25 мәктәпнең 7 сыйныф укучысы Алан Утяшев. 13 яшьлек малай бу елның 30 августында паркта йөргәндә янәшәсендә басып торган кызга койма егылуын күреп ала. Алан югалып калмый, кызны куркыныч астыннан этеп җибәреп, үзе койма астында кала. Бәхеткә мондый мисаллар Татарстанда бер генә түгел, безнең арада тиз карар кабул итә һәм башкалар файдасына үз иминлеге белән курбан итә алырлык кешеләр бар. Азнакай гимназиясы коллективы без төрле һәм бу безнең байлыгыбыз дигән Идел буе округы халыклары төбәк-ара фестиваленә йомгак ясады. Алар чит өлкәләргә татар теле, Татарстан турында сөйләде, халкыбызның гореф-гадәтләрен күрсәтте, җырларын танытты. Әлеге чарада муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Тулырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Всех участников фестиваля приветствует гимназия города Азнакаева Республики Татарстан. Фестиваль онлайн форматта узды. Анда Бурятия, Удмуртия, Оренбург, Әлмәт, Башкортстан, Чувашия, Марий Эл республика вәкилләре катнаштылар. Фестиваль кысаларында біз Идел буе округында яшәүче милләттәшләребезнең Удмурт халкының, Марий Эл, Башкортстан, Татарстан, Оренбург өлкәсендәге укучылар белән, андагы мәктәпләр, белем бирү учреждениялары белән таныштык. Аларга үзебезнең татар халкыбызның гореф-гадәтләрен күрсәттек, җырларын тыңлаттык. Шул ук очракта алар да безгә үзләренең халыкларының традициялары белән таныштырдылар. Әлеге фестиваль чын мәгънәсендә халыклар дуслыгы фестиваленә әйләнде. Балалар да, чыгыш ясаучылар да башка милләт вәкилләре белән тыгыз элемтәдә булып, аралашып, аңлашып яшәүне һәм аның асылын чагылдырдылар. Халыклар дуслыгы йорты белән без алар белән бергә тыгыз элемтәдә һәм инде барлык алар үткәргән чараларда да катнашырга тырышабыз. Бүген дә шушындый искиткеч матур Азнакай, Оренбург, Бурятия, Удмуртия, Телемост элемтәсендә катнаша алуыбызга бик шат. Фестивальнең максаты да әлеге багланышның кыйммәтен югалтмау, аны саклап дәвам итү. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа елны чыршыдан башка бәйрәм итүне күз алдына да китереп булмый. Өйдә тере чибәркәй куярга мөмкинлек булганда бик әйбәт. Тик матур агачны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә һәм беренчел кыяфәтен ничек озаграк саклап калырга? Бу сорауларга җавапны безнең иҗат төркеме эзләде. Декабрьнең 2нче яртысына күчтек, димәк елның төп бәйрәмнәренең берсе яңа елга әзерләнергә вакыт җитте. Һичшиксез яңа ел бәйрәменең төп атрибутикасы чыршы. Яңа ел бәйрәмнәрендә без мөгъҗиза көтәбез. Бу вакытны тагын да тылсымлы итү барыбызның да кулыннан килә. Аның өчен кимендә чыршы бизәп, өйдә тылсымлы атмосфера тудырып була. Живая елка, она в Африке живая. Вот. Потому что по-другому. Запах должен в доме быть. Я за настоящую елку, потому что она пахнет вкусно. Я поставлю искусственную, чтобы не портить природу.
Табигатьне бәхеткә хәзер берәү дә бозмый. Сату өчен яңа ел чыршылары махсус урман хуҗалыкларында үстерелә. Популяр яңа ел агачлары нарат, чыршы һәм пихта. Аларның төрле аерымлыклары бар. Чыршының ылыс исе нык, әмма киселгән хәлдә ылыслары тиз коела. Пихтаның тышкы кыяфәте матур, әмма бәясе тешли. Наратның саклану вакыты иң озын һәм сумала аркасында хуш исе дә озак саклана. Бу иң киң таралган агач, әмма Венера Бахманованың кебек вазгыятьтә калмас өчен аны сайлауга да җентекләп якын килергә кирәк. Установили, украсили, встретили Новый год. Урнаштырдык, бизәдек, яңа елны каршы алдык. Аннары яңа ел көннәрендә без берничә көнгә туганнарыбызга кунакка киттек. Кире кайтканда безне сюрприз көтә иде. Бөтен чыршыны агач кырты баскан иде. Вся елка была окутана гусеницами. Шуңа күрә хәзер ул җентекләп тикшерә. Сатып алган вакытта сатучыдан тиешле документлар белән кызыксына. Яңа ел символын сатып алганда тагын нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Белгечләр беренче чиратта ботак рәтләренә карарга куша. Алар кимендә 3, ә идеаль чиракта 4 һәм 5 булырга тиеш. Ул чакта ул куе яхшы ачыла торган булачак. Хәзер аны өйдә куярга оптималь вакыт. Ну, это выбор каждого. Как бы, если ухаживать как обычно за ней, не Вакытын һәркем үзе сөйли. Әгәр ул бернинди җайланмалар да файдаланмыйча торса, якынча бер ай торачак. Әгәр вакытын озайтырга телисез икән, бу очракта махсус подставка файдаланырга кирәк булачак. Аның астындагы урынга су куярга кирәк. был зазор внизу, и можно было туда поставить какую-то емкость с водой. Бу очракта ул хезмәтен 2 айга кадәр озайтачак. Әмма агач озаграк торсын өчен тагын бер кичкенә сер бар. Прежде чем ее установить, дать ей немножко отдохнуть. Аны урнаштырганчы аңа бераз ял итәргә кирәк. Мәсәлән, салкынча балконда, шуннан соң су белән махсус куелган подставка урнаштырырга. Бу очракта ул сезне үзенең матур тышкы кыяфәте һәм тәмле исе белән озак вакытлар сөендерәчәк. Видом и приятным запахом. Транспортировка вакытында нарат сумаласы һәм энесе машинаны пычратмасын өчен аны төрергә кирәк. Соңгы елларда матур Нобелис ботаклары кешеләрнең игътибарын яулый. Яңа ел кәефе өчен ботакны вазага куеп була. Шулай ук аны өстәл композицияләре өчен кулланалар. Вилка – это ветки датской, пихты. Считается она... Ул Дания пихтасы ботаклары, премиум класс санала. Аның тәмле исе үй шартларында шәп яңа ел кәефе өсти. Ул кыелмый диярлек. Шәхсән миңа флорист буларак, ул инде 7 елга якын билгеле, әмма ул елдан ел сатып алучыларның йөрәген яулый. С каждым годом она все больше и больше завоевывает сердца покупателей. Нобелисның төп өстенлеге сакчыл мөрәҗәгать иткәндә ул кыелмый һәм берничә сезонга хезмәт итә. Рәхәтләнеп яңа ел атмосферасы булдыруга кушылырга һәм яңа ел алды чырының бу тылсымлы вакытын тоеп калырга менә дигән вакыт. Район халкы һәм кунаклары өчен тылсымлы әкияти көннәр. 25 декабрьдә Нефтьчеләр мәйданында төп шәһәр чыршысын ачудан башлана. Программада интерактив конкурслар һәм күңел ачу, Яшел фитнес проектының Коймак фестивале, Кыш бабай белән Кар кызыннан котлау, TikTok елка күңел ачу программасы, Әбием Project этно-эксперименталь музыка проекты шоуы, Санта-Клаус тамашасы. Бәйрәмнең махсус кунаклары Ворожей рус җыры театры һәм Boys Band MIB татар һәм рус эстрадасы хитларын дәртле башкаручылар. Бәйрәм 16 сәгатьтә башлана. Кыш бабай инде кунакларны кабул итәргә әзерләнә. 27 декабрьдән ул әлмәтләрне һәм шәһәр кунакларын Нефтьчеләр мәйданында урнашкан резиденциясендә көтә. Бабабыз гади түгел, әлбәттә бүләкләр белән. Аларны шигырь сөйләп, җыр җырлап, биеп алырга була. Шулай ук аның белән истәлеккә фотога да төшергә мөмкин булачак. Спорт якынайта. Әлмәт районы Татарстан халыкларының Яшьләр ассамблеясы турнирына 400-дән артык кеше җыелды. Спортчылар районның иң күп санлы берлекләреннән милләтара мини-футбол турнирында төп приздан кала катнашучылар иң яхшы уенчы, капкачы һәм башка исемнәр өчен дә сынаша алды. Тулырак Лина Хасаншина сөйли. Мира спорт комплексында кем мини-футболда иң яхшысы икәнне билгеләү өчен 4 команда җыелды. Нефть институтының чит ил студентлары, Азербайҗан диаспорасы, Әлмәтнең Яшьләр ассамблеясы һәм Әрмәннәр диаспорасы җыелма командалары. Алар ассамблея кубогы өчен көч сынашты. Уеннар әйләнеш системасы буенча узды. Һәр команда һәрберсе белән уйный. 3 уенда да җиңгән команда кубок иясе була. Первое место они получают кубок за первое место именно молодежной ассамблеи. Остальные мы тоже сделали кубок молодежной ассамблеи. Беренче урынга кубок, калганнарны да игътибарсыз калдырмаска дип кубоклар әзерләдек. Шулай ук номинациялар булачак. Да, у всех будут номинации еще за лучшего вратаря, лучшего игрока и за самый красивый гол. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан халыкларының Яшьләр ассамблеясы беренче тапкыр мини-футбол буенча турнир уздыра. Киләсе елдан алар берничә спорт төре буенча спартакиада уздырырга планлаштыралар. Әлеге турнирда тамашачылар күп түгел, ләкин төрле милләттән. Мне понравилась игра азербайджанской команды. Она прям зажигала, прям
Нравилось. Азербайджанская команда. Наши братья. Я бы сказал, что я пришел именно поддерживать всех ребят, потому что дружба побеждает. Спорт халыклар дуслыгын ныгыту, шуңа күрә бирдә көч түгел, татулык мөһим. Нәтижеде 4-нче урында Азербайджан диаспорасы командасы, бронза Әрмән диаспорасында, 2-нче урында Нефть институты командасы. Ярышларның төп бүлеген Әлмәт районының Татарстан халыклары Яшьләр ассамблеясы җыелма командасы алды. Турал Касумов Книтукайның Әлмәт филиалы студенты. Футбол белән егет 2 ел элек мавыга башлый. Футбол мне нравится, играю с лучшими ребятами, как всегда. Төп призлардан тыш үз амплуасында бүләк алучылар да бар. Мәсәлән, турнирның иң яхшы капкачысы Артур Манзулин җиңүчеләр командасыннан. Играю я с 7 лет уже, вот до сих пор. Да, посещаю всякие спартакиады, такие вот мероприятия хорошие. Баскетбол, волейбол, стөл теннисы, йөзү җәйгә. Ә кышка оештыручылар хоккей яки чаңгы ярышларын үткәрергә планлаштыра. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.